Benim ismim Artur, benim familiyam Safin. Мина 9 яш. Мин укучы. Мин мәктәптә укыйм. Мин 2нче сыйныфта укыйм. Мин мәктәбемне яратам. Сәлам, Вәзир. Вәзир, син сәгать ничәдә торасың? Мин 7дә торам. Син гимнастика эшлисеңме? Әйе, эшлим. Иртән йөгерәсеңме? Юк, йөгермим. Син мәктәпкә ничә минут барасың? Мин мәктәпкә 10 минут барам. Дәресләр ничәдә башлана? Дәресләр 8дә башлана. Ничәдә кайтасың? 1дә кайтам. Ничә минут ял итәсең? 30 минут. Син сәгать ничәдә йокларга ятасың? Сәгать 10дә. Ярар, сау бул.